Bütün Dünya Татар Конгрессы каршында 8-нче елдан бирле эшләп килүче татар, Россиянең татар авыллары, bütün Россия иҗтимагый оешмасы авылларны саклау һәм берләштерү, аларның иҗтимагый һәм икътисади хәлен өйрәнү, анда эшләүче эшмәкәрләр арасында ныклы элемтә булдыру максатын алга куя. Бүгенге форум кысаларында очрашуыбызда безне борчыган проблемаларны уртага салып сөйләшергә, аларның чишү юлларын бергәләп табарга ярдәм итәр дип ышанабыз. Biz bugün şактый катлаулы үзенчәлекле чорда яшәйбез. Илнең азык базарында килеп чыккан кыенлыклар, эшмәкәрлек хәрәкәтенә дә шактый сизелерлек йогынты ясый. Безнең оешма вәкилләре моны бик яхшы аңлый һәм килеп туган шушы авыр шартлардан чыгу юлларын бергәләп эзлибез. 17нче елның августында Пермь өлкәсе татар эшмәкәрләре башлангычы белән уздырылган беренче икътисади форумда шушы актуаль мәсьәләләр күтәрелде. Бу чарада Россиянең татар авыллары оешмасы рәисе урынбасары Алмаз Хавиев делегатларны Пермь өлкәсе татар авылларының бүгенге икътисади белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагына караган төрле темаларга түгәрәк өстәлләр оештырылды. Татар булган җирдә ат бар, ат булган җирдә татар бар диләр. Кызганычка каршы соңгы елларда әлеге тирлек саны күпкә кимеде. Килеп туган хәлне исәпкә алып, бүгенге көндә татар атлары белән кыю, тәвәккәл карарлар кабул итүебезне көтә дип тулы ышаныч белән әйтә алабыз. Шушы җәһәттән Башкортстанның Кушнарын районында туып үскән Марсель Әлтәф улы Әхиятдинов татар атларын бар дөньяга танытуның үзенчәлекле ысулын уйлап табып, бер төркем инициативалы кешеләр белән атларда хаҗга сәфәр кылу тәкъдиме белән безнең оешмага мөрәҗәгать итте. Аның фикеренчә, бу татар атларының чыдам, ышанычлы, тирлек икәнлеген генетик ысуллар белән генә түгел, гамәлдә тикшереп карарга мөмкинлек бирер иде дип ышандыралар. Марсель Әлтәф улы үзе дә берничә ел дәвамында Башкортстанның Иглин районында яшәүче Хәсән Идиятуллин белән борынгы нәселле татар атларын үрчетү белән шөгыльләнә. Ат җене кагылган кешеләрне үз янына тупларга барларга тырыша. Татарстанның Лениногорск районында да мондый ат җене кагылган безнең шәхесләребез бар. Татар тукымлы атлар асраучы фермер Фәрит Нәбиуллин күпләрегезгә таныштыр дип уйлыйм. Инде берничә ел дәвамында аның тарафыннан оештырылучы бәйге традицион милли күңел ачу чарасы, җәен узучы кымыз бәйрәмнәре матур традициягә әверелде. Гомумән авыл җирләрендә туризмны җәелдерү максатыннан Фәрит әфәнде тарафыннан байтак эшләр башкарыла. Инде авыл җирендә туризм белән шөгыльләнү бизнесның күп кырлы итә дип уйлыйбыз. Алда әйтелгәннәрне искә алып, Татарстан хөкүмәтенең шушы изге ниятне башкарып чыгуда ярдәм күрсәтүен сорыйбыз. Һәм татар атларының киләчәктә үзләрен бар галәмгә танытуына ныклы ышанычыбызны белдерәсебез килә. Безнең иҗтимагый оешма 17нче елда инде июль айында тагын бер зур проект тормышка ашырды. Июль айында Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында беренче тапкыр Ык буе авыллары сабантуй уздырылды. Чарага Татарстан, Башкортстан, Ырымбур, Россиянең бик күп төрле төбәкләреннән кунаклар, һәм инде чит илдән, Австралиядән, Кытайдан, Германиядән, Төркиядән кунаклар килде. Инде бу үзе бер милли бәйрәм дуслык күперенә әверелде. Бу күркәм чараны уздыру хукукы быел эстафетаны тапшырылды, Татарстанның Азнакай районына тапшырылды. Шушы күркәм вакыйгага бу көнне ачык һавада Бабай утары Итна авылының ачылу тантанасы да өстәлде. Бу музей комплексы 17нче, 18нче, 19нче, 20нче һәм 21нче гасырларны гасырларда халкыбызның яшәешен күрсәтә торган объектлар, саман кирпичтән салынган йортлар, салам түбәле йортлар, җил тегермәне һәм инде башка тарихи ядкәрләр күрергә була бу Итна авылда. Бүгенге көндә исә конгресс белән берлектә җәй айларында Бабай утарында талантлы татар балалары өчен сәләт лагерь оештыру проекты өстендә эш башладык. Сәләт Бабай утар лагерында сменасында алдында торган иң мөһим бурыч мәсьәләләрнең берсе Татарстан һәм Башкортстанда яшәгән авыл балаларына хезмәт тәрбиясе бирү. Киләчәк бунда туган авылыбызның киләчәге өчен җаваплылык хисе, туган якка, табигатькә мәхәббәт тәрбияләү. Оештыручылар махсус программа буенча балаларны җир кешесенә хас иң гади күнекмәләргә өйрәтәчәк
һәм шуның аша авыл шартларында да уңышлы яшәргә һәм эшләргә мөмкин икәнлеген күрсәтәчәк. Инде бу шушы оешманы минем әйтәсем килә, без бөтенебез дә Татарстанга шундый итеп карыйбыз. Татарстан тирәсендә гомумән бик күп татар авыллары. Мин тагын да шушыңа өстәп әйтер идем, шушындый ук форумнарны без Киров өлкәсе белән, бүтән өлкәләр белән тагын да таныштырсак, безнең балаларыбыз аша, безнең дуслыгыбыз тагын да ныгыр иде. Шушы сәләтен үткәрү бүтән якка да Татарстан, Башкорт Татарстанны әйләнеп, һәм беребез булсак, шулай дип уйлыйбыз без. Безнең оешма алдында торган иң мөһим бурычларның берсе татар авыллары тарихын барлау. Шушы юнәлештәге эшне җанландыру максатыннан 17 елда бөтен дөнья татар конгрессы безнең мирас журналы белән берлектә минем авылым иҗади һәм эзләрне тикшерү эшләре конкурсын уздырдык. Бәйгегә барлыгы 230-га якын эш кабул ителде. Димәк, халкыбызның үзенең үткәне белән кызыксына, киләчәге хакында уйлый. Milli гадәтләрне саклауга да үз өлешебезне кертәбез. Мисал өчен, берничә ел дәвамында Татар авыллар ассоциациясе Киров өлкәсе татарларының мәдәни мәгърифәт иҗтимагый оешмасы белән берлектә хоккей ярышлары уздырып киләбез. Аларның максаты авыл җирлегендә спортның бу төрне яшьләрне җәлеп итү һәм илнең төрле регионнарында урнашкан татар авылларында яшәүче милләттәшләребез арасында милләт мәдәни багланышлар булдыру. Мисал өчен 18 елның гыйнварында узган ярышларда Россиянең төрле регионнарыннан килгән командалар катнашты. Инде бу эшне без дәвам итәрбез дип сөйләшеп куйдык инде киләсе елда да. Чыгышында безнең оешма белән тыгыз элемтәдә торган үрнәк итеп куярдай шәхесләребезнең дә исемнәрен телгә аласыбыз килә. Милли гореф-гадәтләребезне саклап, калырга юнәлтелгән мәдәни чараларыбызның иганәчеләре Уфадагы Стройтехком җаваплы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Минварис Мәрвән улы Усманов, Ульян өлкәсе Иске Кулатки муниципаль районы башлыгы Эдуард Әнвар улы Ганиевка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Самара өлкәсенең Шилна Варшина районы Совет Нурлаты авылында туып үскән. Бүген Самарада яшәүче абыйлы энеле Шәүкәт, Миҗәүгәт Илмухиннарында башкаларга үрнәк итеп куясы килә. Туган авылына җан өрергә тырышкан. Бу егетләр киләчәктә Совет Нурлатында парк төзергә һәм шушы җирдә Сабанты үткәрүне гадәткә кертергә телиләр. 16 елның 20 августында парк булачак урында Илмухиннар ярдәмендә Совет Нурлатын төзүгә көч салган фидакар хезмәт ияләренең эшен символлаштырылган Сабанга һәйкәл куелды. Без дә бу чарада катнашып, Самара татарларының уңганлыгына сокланып, уңай тәэсиратлар белән кайттык. Әйтергә кирәк. Бүгенге көндә бу асыл егетләр Самарада тагын бер татар мәктәбе ачу теләге белән янып яшиләр. Инде бу егетләрнең проблемалары бар, чөнки безнең җир мәсьәләсе бик катгый авыр. Фермерларга җир алып эшкә башлау өчен безнең Россия законында шушындый этнотуризм ачтыру өчен бик катгый су буенда эшләргә ярамый. Урманга кирергә тагын ярамый. Туризм бит тау башында үткәреп булмый. Су буенда булырга тиеш. Урман буенда кеше ял итәргә килә икән. Менә шушы проблема бик зур инде. Моны бергәләп депутатлар һәм инде җитәкчеләребез шушы эшне эшләсәләр бик шат булыр идек без. Башкортстанның Чакмак районы Аблай авылында да уңган булган татар егетләре яши. Илнур Сакаев, Рамил Хабиров, Таузих Шираев, Айдар Габдуллин кебек эшмәкәрләр тырышлыгы белән сүреп барган авыл бүгенге көндә яңа сулыш ала. Юллар төзекләндерелә, кешеләр өчен яңа эш урыннары булдырыла. Милли бәйрәмнәр, спорт ярышлары һәм башка чаралар даими үткәрелеп тора. Мондый милләт җанлы, уңган булдыклы эшмәкәрләребез башка регионнарда бар һәм аларның кылган гамәлләренә башкаларга үрнәк итеп куярлык. Әлбәттә, проблемалар да юк түгел. Дөресен әйткәндә, алар җитәрлек. Беренче нәүбәттә безне борчыган нәрсә авылларыбызның картаюы, аларда яшьләрнең төпләнеп калмаулары танырга кирәк. Бу шактый катлаулы мәсьәлә. Ул бөтен Россия дәүләте өчен дә зур әһәмияткә иядер дип уйлыйбыз. Авылларда яшь гаиләләр корылмаганда ва төпләнмәгәндә аларның үсешен тәэмин итүдә гаять кыенлаша. Балалар тумый икән, авыл мәктәпләрендә бетүгә бара. Русия төбәкләрендә шул сәбәпле күпме татар мәктәпләре ябылды. Күпме балалар бүген еракта урыс мәктәпләренә йөрергә мәҗбүр. Балаларыбыз туган телне онытып, урыс теленә күчкәндә, әлбәттә, авылларның милли йөзе дә җуела. Күрәбез ки, татар авылларын саклап калу һәм үстерү мәсьәләләре милли мәктәп
яшәтү проблемасына килеп тоташа. Дөресен әйткәндә, алар тыгыз бәйләнештә бара. Без күптән әйтеп килгән бер хакыйкатьне танырга тиешбез. Авыл ул ныклы икътисади нигезе булганда гына яши ала. Бүген базар шартларында мондый нигезне фақат эшмәкәрлек хәрәкәте генә булдырырга сәләтле дип уйлыйбыз һәм шушы башка чара юк дип уйлыйбыз без. Рәсәй киңлекләрендә уңышлы татар авыллары байтак, аларның яшәешенә күз салсак, бер нәрсә комачалый. Кайда административ басым юк, шул җирләрдә эшмәкәрлек хәрәкәте көчәя бара. Бу административ басым күп җирләрдә эшмәкәрлек юлына күчәргә теләгән авыл кешесе шул киртәләргә килеп терәлә дә инде. Кызганыч, мондый зор моң Татарстаннан да күп ишетелә. Югыйсә, тарихи ватаныбыз Татарстан барыбызга да үрнәк булырга тиеш бит. Без бу эшмәкәрләр җыеннарын юкка гына уздырмыйбыз дип, шундый чыгымнар чыгарып уздырмыйбыз дип саныйм. Шуңа да әйдәгез, бергәләшеп уйлашыйк. Әлеге бюрократик афәтне ничек җиңәргә икәнен уйлашыйк. Чыгышымның азагында шуны әйтәсем килә. Безнең кичен бөтен Россия татар авыллары оешмасының совет утырышы уздырдык. Анда инде 3 сәгатькә якын утырдык без. Бик күп фикерләр булды, бик күп әйтүләр һәм менә безнең совет агзалары теләген үтәп. Шуны әйтәсем килә. Киләчәктә бу форум нәтиҗәле, милләтебезгә файдалы булсын өчен делегатлар итеп авыл өчен янып йөргән чын фидакар кешеләр килсен иде. Рәхмәт.